дуслар, без бүген Габдрахман авылында. Мине Кабак бәйрәменә кунакка чакырдылар. Безнең зур концерт, зур тамаша, кил әле, күреп кит әле, сыйланырсың да диделәр. Рәхәтләнеп ризалаштык. Без бүген кабак ашаячакбыз һәм башлыйбыз. Исәннәрмесез, кызлар, йолдызлар. Әйе, зур яшьтә булсалар да минем аларга һич кенә дә э, апалар, әбиләр диясем килми. Бу безнең инде Габдрахманның иң актив әбиләре. Әбиләр дисәм гаепләмисезме, кызлар? Ничек бар шулай, әмма мин аларга бүген кызлар диячәкмен. Күрәм менә бик матур шушындый выставка, күргәзмә әзерләгәнсез. Нәрсә хөрмәтеннән ул? Бу кабагыбыз хөрмәтеннән инде безнең. Бөтен илдә, бөтен Россиянең бөтен төбәгендә үсә торган кабак иң файдалы овощларның берсе. Бүген нәрсәләр әзерләдегез соң менә? Авыл халкына нинди сый-хөрмәт э, әзерләп килдегез? Авыл халкының иң яраткан кабактан бәлеш. Менә ни өчен соң кабак? Менә ни өчен менә карбыздан, кавыннан бәлеш әзерләп булмый да, ни өчен менә кабак бәйрәме елда менә көз көне әзерлисез? Була менә шушылай бөтен авылларда. Кабакның без самый менә җыйган вакыты, самый өлгергән вакыты бит инде. Шуңа күрә ул э, кабак ашасаң кәефне дә күтәреп җибәрә. Әй, без бисмилланы әйтеп кабакны инде башлыйбыз, кабак бәлешен. Ашап карыйк әле шулай да. Кабакны әле кояш белән чагыштыручылар юк, э, өлкән яшьтәге апалар белмичә әйтмәс. Ә менә татар халкында кабак бәлеше нинди роль уйный? Ул бит бездә генә бар, шулай бит. Менә э, башка менә рус милләтендә, башка милләтләрдә юк бит андый ризык, әйме? Бу бит татар халкының ашы. Татар халкы ашы бит ул бәлеш. Шуңа күрә без аны хөрмәтлибез. Без аны бәйрәмнәрдә, кунаклар килгәндә пешерәбез инде күбрәк. Мин дә менә э, Габдрахманның кызлары пешергән кабак бәлешен хәзер ашап караячакмын. Ингредиентлары инде гади диделәр. Монда менә күрәм күбрәк кабак икән. Мин үзем кабак бәлешен пешерсәм күбрәк дөге салам. Сез кабак булырга тиеш диләр. Менә кабак бәлеше өчен кабак бәлеше шулай булырга тиеш ул. Әминә апа, э, тәмле кабак бәлешенең серен ачты. Мин шикәр салмыйм диде, бал да салмыйм ди. Шуңа күрә хөрмә сала икән. Хөрмә аны баллы итә. Менә шулай белеп торыгыз, җәмәгать. Мин белми идем әле. Пока төшермә инде. Мин эгоист, менә ашап утырам. Эт килде яныма, мине дә сыйла инде ди. Монда апай, апаем эт сине түгел, оператор Илшатымны да әле сыйлый алмыйм. Гаепләмә инде. Безнең инде менә икенче ризык кабактан ул да булса җәмәгать варенье. Татарча варенье ничек була? Кайнатма, әйе, кайнатма, э, кабак кайнатмасы. Минем э, бер, бер, бер тапкыр да ашаганым юк һәм ясаган да юк. Димәк, варенье да ясап була. Кабактан бөтен нәрсәне дә ясарга була. Варенье дә ясап була, сок та ясап була, бәлеш тә ясап була, бөккән дә ясап була, барсын да инде. Менә мин инде яратып шушылай иттереп, э, яратам шушылай варенье кайнатма ясарга. Бу кайнатмага бик яхшы гына. Башта кабакны турыйсың, аннан соң шуны әзрәк кенә бутап торасың э, шикәр комы белән. Аннан соң инде шуны әзрәк кенә сүрәнгә куясың да, ул әзрәк җеби башлый. Әзрәк җебеп, бераз кайнаганнан соң аңарга өстисең әзрәк кенә апельсин. Персиковый кайнатмасыман. Персик. Әйе. Бик тәмле. Менә э, кайнатма турында инде сорыйсым килә. Сез күпме үзегез әзерлисез? Кышкылыкка менә ничә кабактан, ничә литр э, гомумән кайнатма чыга? Аны бер 5-6 банка ясыйм, 1 литрлы. Аны без кыш көне ашап бетерәбез. Әнигә бик ярата, чөнки кабак ул бавырны чистарта. Шуңа күрә кабак әйберсен ашала кирәк бөтен кешегә дә. Менә шулай җәмәгать, ишеттегезме? Бавырны чистарта. Безнең экология белән э, чиста бавырлы кешеләр юк ул, шуңа күрә менә кабак вареньесы ясап сихәтләнегез. Инде безнең өченче ризык ул э, бөккән диләр. Минем аны бөккән диясе килми. Нишләп менә менә моны бөккән диләр? Безнең якта менә мондый э, ни кабартмаларына тәкә диләр. Ну, тәкә диләр, без төрлечә әйтәләр инде. Пирог та диләр аны. Тәм, тәмле иттереп аны ашар өчен ул кабак татар теле, татар кешесенә файдалы гына, бөтен кешегә дә файдалы. Аңарда цинк күп. Дөге, кишер, анар кабак. Һәрберсен нидән теркадан чыгарып, акмай кушып, аның камырына да акмай кушып, кефир, аның эченә шул дөге, кишер, кабак, анар акмай салып, әйбәтләп бөккән ясыйсың. Бик тәмле, файдалы. Менә еш пешерәсезме, Минзилә апа? Юк, юк, еш пешермим. Ул бик сирәк кенә, бик сирәк кенә пешерсәң, бик Тансык. Тансык, әй, тансык ризык. Инде мин бөккәнне кабып карыйм. Сезнең ризалык белән менә өченче ризык. Бисмиллаһир рахманир рахим. Көтер-көтер килә, камыры тәмле булган әле монда. Эчлегенә хәтле. Менә безнең инде дүртенче ризык та әзер. Ул, ялгышмасам, кабак коймагы. Әйе, мин бүген бәйрәмгә кабактан коймак пешереп килдем. Без аны өйдә бик э, гелән-гелән генә пешереп торабыз. Кабакны теркадан чыгарабыз. Һәм аңарга кушабыз инде бераз он, бераз йомырка. Йомырка, ике йомырка инде, аннары соң он. Тугылыйбыз. Бәләкәй генә сылып да җибәрәм инде. Күпме вакытыгыз китә? Тиз пешереләме бу? Тиз пешерелә. Барлыгы бөтенесен җыйсаң 20 минутта уже коймак әзер була. 20 минутта тәмле ризык әзерлисегез килсә, үзегезнең суыткычыгызда һәрвакыт кабак булдырыгыз. Менә шулай. Без дүртенче ризыкны да авыз итеп карыйбыз. Илшат, пожалуйста, монысын да төшермә инде. Тазарган диярләр, һаман ашый диярләр. Пожалуйста, яме. Ипи урынына токмачлы аш белән җибәрсәң, вообще менә, вообще, вообще. Менә рай, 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 все включено дибез бит инде. Бик тәмле. Мин инде Габдрахманга килгән саен сокланам мондагы тырыш булган хатын-кызларга, ир-атларга. Бу юлысы да менә кызлар сокландырды. Кабактан күпме ризык әзерләп килгәннәр. Кабак бик файдалы ризык бит инде ул. Алан аны бигрәк тә балаларга ашатырга иде. Мәктәп ашханәләрендә, ашханәләрендә бирсәләр бик әйбәт булыр иде. Җәмәгать, әле монда э, әбиләр, апалар менә шундый матур э, күргәзмә дә оештырганнар. Монда минем яшьлек искә төште. Экибаналар ясый идек мәктәптә. Менә карагыз әле, нинди матурлык. Балан, бакчада үскән виноград, кабак, э, карлыган яфраклары, виноград яфраклары, искиткеч матурлык. Миңа менә бу 20 килолык кабакны күчтәнәчкә җибәрәбез диделәр, әмма син аны үзең күтәреп алып китә алсаң гына диделәр. Менә шулай, мин аны хәзер күтәреп карыйм. Ой, ну, моны какой ашарга пешерү? Моны башта күтәреп кухняга хәтле алып килергә кирәк әле. Менә мондый. Ой. Давай, давай, Илшат. Менә. Все, күтәрдем. Менә шушындый кабак үстергән кызларга рәхмәт димичә, нәрсә дисең? Афәрин. Кабак бәйрәме удался. Монда кабак бәйрәме генә түгел әле, җыр бәйрәме дә, открытие сезона диделәр русча әйткәндә. Габдрахманда зур концерт. Бу концертны төшермичә булдыра алмадык. Без концертны хәзер карап китәчәкбез сезнең белән бергә. Йолдыз булып балкыйсың таңымда, Нурлар булып кабындың җанымда. Бары сиңа багышлыйм җырларым, Сиңа алып барырлар юлларым. Йолдыз булып балкыйсың таңымда, Нурлар булып кабындың җанымда. Бары сиңа багышлыйм җырларым, Сиңа алып барырлар юлларым. Рәмзилә апа, менә шулай күңелле иттереп э, сезонда ачасыз икән әле сез, әйме, бик күңелле яшисез, карап торам. Әйе, безнең авылда бик күңелле, талантлы кешеләр менә бик күп. Кызганычка каршы, менә озак вакытлар бит инде концертлар булмады. Авыл халкы шундый менә тансыклады шушы моңлы җырларга, биюләргә. Шуңа күрә менә безнең пандемиядан соң әле бу беренче концертыбыз әйе, ачык һавада. Кеше менә рәхәтләнеп концерт карый, бииләр. Көндез эш димиләр, киләләр икән концертларга. Киләләр, халык ярата. Монда җыр моңга бай. Искитмәле, мин монда күченсәм, мине кабул итәрсез микән? Биш куллап, аяклап кабул итәбез. Менә шулай җәмәгать, Габдрахманга күченеп китмәгәем әле. Йөрәгемдә, йөрәгемдә, сине генә, сине генә. Менә шулай Габдрахманнар күңелле итеп яши беләләр. Безгә менә шушындый бәйрәм оештырганнары өчен чын күңелдән рәхмәт әйтәбез. Тагын киләбез әле Габдрахманга. Гадәттәгечә сокландыра белә алар. Сау булыгыз! Минем күз кояштан сытыктыр инде, фотошоп белән ачтырырсыз әле. Бик тәмле. Ашап карагыз башта. Илшат, ни, ашарга килгән диярләр, төшермә инде бу элементын, пожалуйста, яме, ашарга гына килгән диярләр. Безнең эш җайлы әйме, Илшат? Әйе. Төшерәбез дә, ашыйбыз да. Менә шулай. Ну, тәмле булды. Ну, туктарга кирәк, потому что съемкалар э, тагын ашарым. Зур кабак бәйрәмендә, зур кабаклар арасында. Менә шулай. Шулай ди Габдрахман әбиләр һәм алар зря мине тагын кунакка чакырдылар. Ну, киләм бит. Яратам кунакка йөрергә. Ну, киләчәкмен.